Байыш ауылының әүдем ир-егеттәре корга тупланып, авылдың бүгенгеһе, киләсәге, тирә-як мөхите, табигате, шулай ук мохтажларга ярдәм, эскелеккә каршы көрәш турасында фикер алышты. Эштең һүздә генә калмасын дәлилләп, авылдың ир-егеттәре 2 тапкыр Ургада елгаһы буйларын тазартып, авыл халкына өмә оештырды. Байыш авылынан сыккан ир-егетләребез авылда гына түгел, республика, хатта Рәсәйнең төрле төбәкләренә таралган. Өфө каласында яшәүче Азат Хамматов һәм алыс Сибир тарафтарында эшләгән Илмир Әхәтов авылның ир-егетләре корын туплау нияте менән WhatsApp аша чат оештыра. Ошонда уларның фикерләре бирегеп, халыктар бердәмлеге байрамында улар гөрләшеп тауган яктарына кайтып төште. Тәүдә улар авыл мәсҗиденә инеп намаз укыны, хәйр бирде. Артабан авыл клубында кордың тәүге ултырышы үтте. Ринат Ишбаев һәм Нур Якшыгулов ир-егеттәр корының һәр эшмәкәрлеген киң мәгълүмат сараларында һәм интернет селтәрендә яктыртып бару бурысын үз иңдәренә алды. Үзенең авылга кайтып йөрим дип күреп йөрим, авылның хәлен, эшсезлек, искелек, авыл бүтүп бара торган шикелле яшьләр калса авылдан шайтып интернет селтәрендә егетләрдә ия башлаган инде. Идем. Әлеге вакытта 75 егет йылды. Бүтәләр дәрәү ярдәм итәләр, финанс ягынан да, ой фикерләрендә язалар. Уларга зур рәхмәт шанс белдергәннәр өчен. Башкортстан егетләр янып йөри, иң астан, иң бәләкәстән авылдан башларга безгә. Корда әлеге вакытта Баймак каласында яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны Гайзулла Әбүлүзин дә катнашты. Ул егетләргә үзенең фатихаһын бирде. Йыйында авылның старостаһы спорт комитеты һайланды. Эскелекте тамырынан корыту, эшһезлекте бетерү, табигатьте һаклау, ир-егетләрдә генә түгел, катын-кызларны берләштерә торган даими саралар оештыру зарурлыгы телгә алынды. Фикер алышулар йыр-моң менән үрелеп барды. Ожмах баксагылай Башкортстан, ә Баймагым йылы бишегем. Байышым бит әсәй кеүек якын, көтә безне асып ишеген. Риза булып өлеш көмешемә, гомер итәм ерак-еракта, юлым төшә коштай канатланып, бер кайтырмын әле кунакка, бер кайтырмын Байышым. Эштең һүздә һәм кагызда гына калмасын дәлилләп, ир-егетләр балалар баксаһына бүләк бирде. 2 тапкыр авыл янындагы Ургада елгаһы буен һәм авылның эргә-тирәһен тазартырга өмәгә сыкты. Егетләрнең инициативаһы бик әүдем авыл халкы менән, ир-егетләр менән күтәреп алынды. Һәм иң беренче безнең кагызда гына калмаган өчен өмәгә сыктык. Халык менән яшьләр башлап алып китте, шугала олулар да, безнең менә ошо йыйынга йыелган һәм өмәгә сыкканда 72-гә итеп барган агайлар да булды, имам хатиплар да, депутатлар да, төрле яшьтәге ир-егетләр бисыкты инде. Бына шулай авылдан башлаһак, Башкортстанды ла күтәребез әле дигән девиз менән Байыш авылы ир-егетләре корга тупланып, авылның якты киләсәге хакына изге эшләргә тотынган. Башка авылларга улардан үрнәк алырга гына кала.